Менә әйтәләр, менә татар бетә, теле бетә, бетмей. Бүгенге көннәрдә безнең менә шушы азмы күпме уңайсызлыкларыбыз бар икән, алар бар әлбәттә, һичшиксез. Алар безгә яңа этәргеч кенә бирә. Яңа көнне аңладык, татарны яклаучы тик татар үзе генә. Аны бер нинди дәүләттә беркем дә якламый. Киресенчә, аңа каршы эшләр шактый күп эшләнә. Татар халкы бийек халык. Мәрхәмәтенә мохтаҗ түгел. Һич кемгә күпме генә тырышса да, аның телен дә, үзен дә берничек тә бетерә алмаячак. Менә татар бүгенге көнне ул әлбәттә төрки дөньяда үзенең урынын һичшиксез алачак. Ул төрки дәүләтләр бүгенге көнне безгә караганда тизрәк адымнар белән бара дибез. Чөнки аларның дәүләтләре бар. Ә бит революция кадәр татарларның дәүләте булмаган. 1913 елны татарлар 334 исемле китап меңләгән тираж белән чыгаралар. Бер генә халыкта, бер генә төрки халыкта моны эшли алмый. Менә кояш тирәсендә җир никадәр әйләнсә, татар шул кадәр яшәячәк. Һичшиксез, монда бернинди шик тә юк. Һәм ул бу көнгә аксак-туксак рәвештә түгел, бийек милләт булып, һәм инде үзенең дәүләте белән киләчәк. Әгәр дә шушы шаныч белән яшибез икән, biz аның белән чыннан да шушы шаныч белән яшәргә тиешбез. Безнең адымнарыбыз артканнан арта барачак. Эшләгән эшләребез уңышлырак, һичшиксез булачак бүгенгә караганда. Татар информ 1990 елдан бирле татар һәм рус телләрендә яңалыклар әзерлибез. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү.